Исәмсез балалар, бүген без сезнең белән менә нинди темага сөйләшеп китәбез. Нигә законнарны үтәү нык мөһим? Бу сорауга төрлечә җавап бирергә мөмкин. Законнар турындагы фикерләрне күздә тоту урынлы булган тарих дәресләреннән башлыйк. Безнең бер яшәешебез билгеле бер тәртипкә нигезләнә. Кешеләр кагыйдәләргә таянып эшли, укый, ниләдер сатып ала, театр, киноларга йөри, сәяхәт итә. Әлеге кагыйдәләр тәртипне сакларга мөмкинлек бирә. Тәртип бозу очраклары да булу һәм бу һәр вакытта диярлек бир күңелсез нәтиҗәләргә китерә. Кагыйдәләр кешеләргә уңайлы һәм тыныч яшәр өчен урнаштырыла бит. Борынгы грек фикер иясе Пифагор тәртип абсолют тотрыклылык дип раслый. Дали исә тәртипне нәрсәнең дә булса дөрес корылышы дип саный. Дәүләтләр төзелә башлагач, юридик законнар дәүләт тарафыннан кертелә. Торган кагыйдәләр барлыкка килә. Бу кагыйдәләрне үтәү һәр кеше өчен мәҗбүри. Төп законнан, конституциядан тыш, әле тагын башка законнар да бар. Мәгариф, әйләнә тирәне саклау, хәрби бурыч һәм хәрби хезмәт турында, гаилә кодексы, хезмәт кодексы һәм башкалар. Исемнәреннән генә аларда нәрсә турында сүз баруын төшенергә мөмкин. Әлеге законнарның һәр берсе җәмгыятьнең нинди дә булса бер өлкәсендә тормышны җайга салырга ярдәм итә. Кызганыч, кайбер кешеләр законнарны үтәми. Бу зарарлы һәм бик куркыныч күренеш. Закон бозучылар тәртип нигезләрен какшата, гражданнарның тыгыз яшәвенә комачаулый. Дәүләт тәртипне тәэмин итү өчен яңа законнар кабул итү белән генә шикләнмәскә тиеш. Ул гамәлдәге законнарның үтәлүенә ирешергә, аларны саңламаучыларны җәзага тартырга бурычлы. Россиядә җинаять кодексы кабул ителгән. Анда җәмгыять өчен куркыныч гамәлләр санала. Шуларның кайсылары җинаять булуы күрсәтелә. Шулай ук аларны кылган өчен нинди җәза бирелергә тиешлеге билгеләнә. Закон тәртип урнаштыру белән генә шикләнми, аны саклый да. Безнең илдә законнар гаделлек урнаштыру һәм аны саклау өчен кабул ителә. Конституция шуны таләп итә. Бер үк вакытта ул гаделлек үрнәге дә булып тора. Моңа үзең дә инана аласың. Менә Конституцияның кайбер маддәләре. 6-нчы маддә. Россия Федерациясының һәм гражданы аның территориясында барлык хокукларга һәм ирекләргә ия. Аңа бер тигез бурычлар йөкләнә. 19-нчы маддә. Закон һәм суд алдында һәркем бер тигез. 43-нчы маддә. Һәркем белем алырга хукуклы. 58-нчы маддә. Һәркем табигатькә сакчыл мөнәсәбәт күрсәтергә тиеш. Тәртип һәм закон кешегә ирек бирүне тәэмин итүгә юнәлтелгән. Ирек сүзенә күп төрле мәгънә салына. Ирекле кеше сүз иреге, бер җирдән икенче җиргә күченү иреге, ирекле урын, ирекле территория һәм башкалар. Ирек ул кысу чикләүнең булмауны, үз теләгең, үз ихтыярың буенча гамәл кылуны аңлата дип саный философлар. Хукук фәнендә ирек бик гади һәм төгәл итеп аңлатыла. Законга каршы килмәгән, башка кешеләргә зарар китерми торган теләсә нинди гамәл кылу мөмкинлекләреннән гыйбарәт ул. Хукук белгечләре бик яратып сөйли торган бер вакыйганы искә төшереп китик балалар. Яшәгән ди ике күрше. Бер вакыт булар ызгышып китә, берсе икенчесенә сугып җибәрә. Зыян күргәне судка шикаят бирә. Судья күршесенә җәбер салучыны чакыртып, кешегә кул күтәрергә сезнең ни хакыгыз бар, дип сорый. Мин ирекле кеше һәм үз йодрыкларыма үзем хуҗа, ни эшләсем килә, шуны кыла алам, дип җавап бирә тегесе. Судья исә сезнең йодрыкларның хукукы күршегезнең борыны янында шикләнә дип хулиганны җәзага тарта. Бу вакыйгадан нинди нәтиҗә чыгарга мөмкин? Кеше шиксез хукукларга ия булмаган кебек, аңа шиксез ирек тә бирелми. Башкача булса, ул хаксызлыкка, башбалтылыкка әйләнә. Бүтән кешеләрнең хукукларына һәм ирекләренә зыян китерә. Халыкта мондый кешеләрне бәйдән чычкынган тыюны белми торган диләр. Татар теленең алатмалы сүзлегендә бәйдән ычкыну бик тәртипсезләнеп, узынып, бозылып, тыела алмас хәлгә килү диелгән. Моннан нинди нәтиҗә ясарга була? Нәтиҗә катгый. Ирек бәйдән ычкыну түгел. Ирек ул тәртип, ирекле булу. Бәйдән ычкынып, теләсә ни эшләп йөрү дигәнне аңлатмый. Бу кагыйдәләр һәр законга буенча гамәл кылу дигән сүз. Шуның белән темабызның
Теория өлеше тамам, практика өлешендә күрешербез.